Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бұрханова. Район җитәкчелегенең хезмәт коллективлары шәһәр микрорайоннары, авыл җирлекләре халкы белән очрашулары төгәлләнде. Очрашуларда узган елга нәтиҗә ясалды, киләчәккә бурыч планнар билгеләнде. Халык җыеннарының соңгысы Искезей халкы белән булды. Район башлыгы Искезей бистәсендә яшәүчеләр белән дә очрашты. Разиф Кәримов үз чыгышында районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Март аенда булачак мөһим вакыйга Россия президенты сайлаулары хакында әйтеп узды. Шулай ук Искезей бистәсе халкына барлык зәйлеләргә махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм әзерләүләре өчен рәхмәт белдерде. Шәһәр территориясын төзекләндерү, юл урам шелтәрен карап тору, юл хәрәкәте иминлеге яшелләндерү буенча чаралар турында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наталья Павлова сөйләде. Микрорайондагы оператив хәл белән полициянең өлкән участок вәкаләтлесе Эдуард Әхмәтияров таныштырды. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме күрсәтүнең гамәлдәге программалары хакында авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы Фәргат Хамалиев чыгыш ясады. Халык җыенында Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефедов та катнашты. Ул үз чыгышында илдә гамәлгә ашырылучы проектлар, федераль һәм республика программалары хакында сөйләде. Җыелыш бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Искезейнең маскировка шелтәрләре уручы волонтерларына рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилә Бұрханова, Максим Майеров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зәйлеләр фронтка гуманитар ярдәм әзерләүләрен дәвам итә. Шәһәрдә махсус берничә пункт эшли. Җирле халык ничек булдырала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Шәм җылысы һәр солдатны җылытсын. Шундый теләк белән Шакмай авылы халкы хәрбиләр өчен окоп шәмнәре әзерләгән. Аларны Зәйнең гуманитар ярдәм җыю пунктына алып килделәр. Авылның абый-апалары мәдәният йортына җыелып 3-4 көн эчендә 242 шәм ясарга өлгергән. Әле тагын буш кайтып китмәделәр. Гуманитар ярдәм җыю урыныннан парафин, калай банкалар алып киттеләр. Менә тагы 2 пачка Елена Викторовна бирде парафин, буш банкалар бирде. Үзебездә дә бар. Теләсә кайдан җыябыз, табабыз, эзлибез, чабабыз. Ясыйбыз. Сәламәт булганда гына, бердәм булганда гына эш бара, кызлар. Шыкмай халкы ир-егетләребез ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр арасында. Авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булышты. Хәрбиләргә кирәк яракларны да һәр вакыт мулдан әзерләп җибәрде. Адилә Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Кеше Чаллы Зей юлының 20 чакрымында юл һәлакәте булган. КАМАЗ йөк машинасы белән Нива автомобиле бәрелешкән. Якынча мәгълүматлар буенча 32 яшьлек КАМАЗ йөртүчесе каршы як полосага чыгып, алдан килүче җиңел машинага бәрелә. Нәтиҗәдә Нива йөртүчесе урында һәлак булган. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны бик игътибарлы булырга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Зәйдә Татарстан чаңгы юлы 2024 чарасы узачак. Чаңгы спортын үз итүчеләрне яңа шәһәрнең урман буена чакырабыз. Ярышлар программасы хакында киләсе видео язмада. 10 февраль шимбә көнне бөтен Россия акция кысаларында зәйлеләр Татарстан чаңгы юлында катнашачак. Быел ярышлар 3 этапта уза. Беренче өлеш 7 февральдән 9-на кадәр мәгариф оешмаларында укучылар стартка басачак. Икенче өлеш 9 февральдә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында балалар бакчалары һәм башлангыч класс укучылары чаңгыда шуачак. Өченче өлеш 10 февральдә яңа шәһәрнең урман буенда узачак. Ярышларны тантаналы ачу сәгать 11дә башлана. Спорт чарасы шулай ук Искезей мирный бистәләрендә дә оештырылачак. Авыл җирлекләре исә Татарстан чаңгы юллары 2024 акциясын үз территорияләрендә үткәрә. Зей үзенең алтын куллы осталары белән күпләргә таныш. Шундыйларның берсе Илназ Зарипов. Районның кайсы авылына барма, күп йортта үзенчәлекле тәрәзә йөзлекләрен күреп сыкланасың. Калайдан бизәкле эшләнмәләр ясаучының остаханәсендә без дә булып кайттык. Илназ Зарипов ясаган калай тәрәзә йөзлекләре әллә кайдан күзгә ташланып узып баручыларны сокландыра. Аларның һәр бизәгенә кул җылысы салынган, эшләнмәләрендә миллилек чагыла. Остаханәдә элек күп эш кул белән башкарылса, хәзер махсус станоклар ярдәмендә ясала. Иң беренче эшләре белән Илназ Зарипов Чыбыклы авылындагы туып үскән йортын бизи башлый. Тәрәзә йөзлекләре, капка бизәкләре барысында күңел җылысын кушып ясаган ул. Шуларны күреп сораучылары да арта. Үземә дә семьяга да ошады шушы капкадагы бизәкләр. Отказ бирмәде. Бер әйтү белән ясап үзе китереп китте. Менә шундый малайлар бар бездә авылда.
Наличникләр генә түгел, оста ясаган почта әрҗәләре, йорт адресы язылган элмә такталар, бизәкле коймалар да күпләрнең йортларын бизи. Районның һәр авылында аның эшләнмәләрен очратырга мөмкин. Илназ Зариповның эшләре республикадан читтә дә күпләрне сөендерә. Үземнең эшләгән эшләрем инде социаль шелтерләрдә куйганнан соң, кеше шуннан күрепмесең инде бик матур була икән дип, аннары заказ бирәләр, тәкъдим итәләр шундый төсләр белән дә эшләргә. Әлбәттә, төсләрне барысында хуҗаларның үзләре белән килешеп эшлибез инде. Һәрбер бизәкне. Элеккеге койма капкалар наличникләр хәзергеләреннән аерылса да, алардагы милли орнамент саклана. Рус, Чуаш авылларында да татар бизәкләрен яратулары сөендерә ди оста. Илназ Зариповның төп һөнәре янгын сүндерүче. Аннан бушаган арада калай кисү, бизәк төшерү белән мәшгуль. Күңелемә рәхәтлек алам шөгыль белән, шушы эштән. Бу эш мине әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкрләрем. Шушы наличниклар йөзекләр белән кеше арасында таныла башладым инде. Бу әйбер миңа шиксез шатланам, сөенәм. Әлбәттә, моңа инде минем эшләремне әгәр дә халык яратмаса, халык күрмәсә, әлбәттә, бәлки бернинди дә дәрәҗәгә дә ирешеп булмаса инде. Илназ Зарипов фикеренчә, матурлык һәр кайда булырга тиеш. Шуңа күрә авылның матурлыгын тәрәзә йөзлекләре күрсәтә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Мин сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.